Сәлам дуслар! Эфирда сез атна буе көтеп алган топ клип тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Ирек Фатыйхов. Әкренләп яңа ел яллары ахырына якынлашып килә. Сезнең атна буе биргән тавышларыгыз ярдәмендә һәр җырчы хит-парадта үзенең тиешле урынын алды. Кемдер үскә менде, кемдер киресенчә, кемдер бөтенләй урыныннан кузгалмады. Сезнең яраткан җырчыгыз кайсы урында? Әйдәгез, күп көттерми шуңа күчик. Чираттагы җырчыга җибәрелгән тавышлар аңа хит-парадта калырга өмет бирми. Шуның өчен без аның белән саубуллашабыз. Кем соң ул? Әйдәгез шуны карап узыйк. Әйләнә дә килә җәйләр, әйләнә дә килә язылар. Бу җыр Ринат Гыйльфановка бик туры килер иде. Чөнки ул топ клип хитлар парадында үзенең инде 3нче премьерасын тәкъдим итә. Мин чыгам клубтан, мин керәп башлар әйләнә. Бу төнге хистән чибәр кызлар минем янда янә шәһәр вакытта. Мин мажор, тыңла минем сүзне, минем җырны кине. Син дурак, кем дурак? Уф дип әйтмә миңа бер кайчанда. Әти көчле, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Телефон шалтырый. Алло, әйе, нәрсә? Нинди проблема? Вау! Хәзер бер звонок. Вопрос решен. Әйтегез, мин мажор. Җырлагыз. Мин җырлыйм. Бигез, мин дим. Бу дөнья безнең өчен, син кем? Гитарист уйна. Мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вау, түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вау, түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Белем югары, телләр беләбез, 1-2-3-не, 4-не. Бүген монда, иртәгә кайда яхшы без шунда. Әти текә, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вау, түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вау, түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вау, түрәләр
Лейсан Махмутова күренеп тора бик актив кеше. Шуның өчен ул ялларын да шул рәвешле үткәрергә булган. Каникул вакытында 2-3 чыгыш ясап кайтканнан соң, ул театрларга кунакка барган, шулай кунакларын үз өенә чакырып күңелләрен күргән. Кешене кунак итү безнең милләтебезнең бер күркәм сыйфаты, икенчесе аларны озата алмыйча тилберү. Лейсан Махмутова өчен тавыш бирәбез. Клипның коды 73 саны. Şellen işledim tenimde uyuyor yalkınlar yanlam kıyem kişlerin koyda yürsem işlesem de künglim sina tortılar nazlı kışağında ererge aşkımla min başkanı süye olmam sin dipti beyrek günümde de düşümde de min barasın kirek min başkanı süye olmam Kürüp durasın mehabetim canım tenim Sina bülek bulasın Tam yıldızı bulup uyan Kıyaş bulup künde yan Süyen yarım birden birim bulup kal Min başkanı süye almam Sen dipti beyrek günümde de düşümde de Mine barasın kirek Min başkanı süye almam Азат Фазлыевка ял итү 1 гыйнвар көннегенә эләккән. Калган көннәрен җиң сызганып кулына микрофон тотып эшләгән. Һәм менә нәтиҗәсе 10 гыйнвар көнне гарәп әмирлекләренә ял итәргә оча. Азат та кеше, аңа да ял итәргә кирәк бит инде. Курыкмыйча оч Азат. Синең клип ышанычлы кулларда. Без аның өчен 1320 номерына топ клип 75 санын язабыз да рәхәтләнеп SMS хәбәр юллыйбыз.
Yaşaygele bu turmuşqa biz seyyene bigine Yok bar şel yerimeyikşi Faykeyene bigine Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Jarılık bir kungel aşık belikle kaderini Yenleşede bulganların bağlar bir kaderini Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Yanda yakın dostlar barda Hiç de mıngayma Bizning barlık işlerimiz bara bütün ayıga Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Konaklarga payırışıygele Sizning bilen konaklarga biz yirişiygele Rahatlanıp yaşaygele Konaklarga payırışıygele Klip бүре түгел, урманга кочмас. Кыска вакытлы пауза. Фирус Кахиров кыска гына кышкы каникуллар вакытында үзенең һәм гаиләсенең сәламәтлеген ныгытуга багышланган. Фирус узган ел шаңгы шоу белән бик мавыгып киткән. Бу елда да ул спортны читтә калдырмаска булган. Шулай ук эссе итеп мунча көрүләр, саф һавада йөрүләр, буларның барсында ул җиренә җиткереп үти. İcatка килгәндә Фирусның зур планнары бар. Сирне ачып бетермәде. Тиз арада тамашачы үзе күреп бәя бирер диде ул. Хәзер тиз генә телефоннарыбызны кулыбызга тотабыз да Фирус Кахиров өчен тавыш бирәбез дуслар. Silemerip kütken, yaşlıklar ötken, unutkansındır sen meni köpten, unutkansındır, sındır şu sındır, yazmışlar şuldur.
Yalğışlar şuldur, unutkansındır, sımdır şu sımdır. Yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Senindi mini uylamıysındır, Ulda uylamay dip uylysındır, Uylamıysındır, sımdır şu sımdır. Yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Uylamıysındır, sımdır şu sımdır. Yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Yaratmıysındır, yaratsan eğer, ilgeler idi senden bir haber. Yaratmıysındır, sımdır şu sımdır. Yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Yaratmıysındır, sımdır şu sımdır. Yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Yazmışlar şuldur, yalğışlar Azaliyani bir yıl tiresi kurgan yo'q edi. Eli kurgash qishga tanidim. Sheshlar og'argan, yobiqqan, tog'inda nafislanib ketgan. Siri nida deb so'ragach, kulibgina durust to'qlanuda ham sportda deb javob berdi u. Yangi yil kanikullalarına kelganda ul alarni bik aktiv o'tkazgan. Tavdan shong'i shugan, otda yurgan, atik anilari bilan ovga borgan. Bu ularning oilasining shunday urf odati ekan. Şulay Azaliya uzgan yıl 4000 metrdan paraşüt bilan sekirgani bo'lgan. Qish kunida sekirib qarisim kela. Chunki butunlay boshqa emotsiyalar deb сөйлиләр dedi ol. Mana shunday qo'rquv bilmas Azaliya Zinnat. Yakta yigitler ko'p, deganingda shuni foyda. Ko'nglim jilkinib ketdi, ular o'ynasa garmonda. Sandig'ashlar bo'shqa sayray, sening kuymay jonimma. Sog'ishim basirga baram, garmon chalayamma. O'yna ali sizlarib, yashiribni qizdirib, o'yna keyin boqsinda o'zdirib.
Yaşlar boşqa sayray, senin küymay canıma. Sağdaşım basırğa baram, garmın çapayama. Oyna əli sizdarıb, yaş yürekli kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin varsınında ızdırıb. Oyna əli sizdarıb, yaş yürekli kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin, oyna sevir sizdarıb. Oyna əli sizdarıb, yaş yürekli kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin varsınında ızdırıb. Oyna əli sizdarıb, yaş yürekli kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin, oyna sevir sizdarıb. Oyna abi, oyna keyin, oyna sevir sizdarıb. Ярты тапшырыбыз инде артта калды. Топ клипның уртасына килеп җиттек. Полина Софиуллина ялларда әти-әниләре янына кунакка кайткан. Анда рәхәтләнеп мунча кирип, ашап-эчеп ял итеп килгән. Соңыннан Казанга кайткач, спортзалга барып, авыл хатирәләрен яндырган. Ә Эльвира Хамматова каникулларын гаиләсе белән матур итеп ял итеп үткәргән. Шулай ук алар Алина белән үзләренең ике килен-килендәш концерт программаларын шомартып яталар. Концертлар гыйнвар ахырында көтелә. Ә хәзер бу матур дуэт өчен тавыш бирергә мөмкин. Клипның коды 70 саны. Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әтнәдә түгелме соң Алина? Әтнәдә шул. Әйдә кой, тегенде булмаса. Балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кайда. Tırmış seyir, nasip yarın, tiyede ölüşüne. Eylene ol bu dünyada, in kadirli kişine. Nasip yarın, balaların, ömrümünün alışı. Şul buladır kadın kızının, bәхет yazmışı. Nasip yarın, bala
sürpriz yapacak özlerine. Ele hacı bir saatten uşaqal. Алмаз һәм Айдар Юнысовлар яңа ел бәйрәмнәрендә әти-әниләре, туганнары янына авылга кайтканнар. Егетләр бик тә шаңгыда һәм тимер аякта шуырга ярата икән. Шуның өчен бу эшне дә кичектереп тормаганнар. Ә менә 4нче гыйнвар көнне аларның Башкортстан артистлары белән бергә төрле шәһәрләр буенча гастрольләр башланып киткән. Шул арада студияда артистларга яңа аранжировкалар һәм җырлар да әзерләп өлгергәннәр. Менә шундый тырыш егетләр. Алмаз һәм Айдар Юнысовлар өчен тавыш бирәбез, дуслар. Якынлаша яңа ел, дулкынлана йөрәкләр, затып кала иске ел, теләп изге теләкләр. Килгән дуслар, туганнар, күмәкләшеп туганнар. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Барлык дөнья шатлана, балкып яналар утлар. Яңа елдан башлана, тагын яңа шатлыклар. Кыш бабайдан бүләкләр, кушып изге теләкләр. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Сөенеш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Алып килсен безгә яңа ел.
Клипларны карауны дәвам иткәнче, сез ярата торган тәнәфескә аерылып алабыз. Беренче урынга аңа 2 генә адым калган иде. Тавышлар җитеп бетмәде. Бу атнада 3нче урында игътибар, Гөлназ Сакаева шулай ук тик ята алмый торган кешеләрнең берсе. Бәйрәмнәрдә аның Башкортстан якларында гастрольләре булып узган, кызын ияртеп Казанга кунакка барып кайтырга да өлгергән, яхшырак итеп ял итәргә уйлаган идем, доллар күтәрелүе комачаулады диде Гөлназ. Ә безгә дуслар, Гөлназ өчен тавыш бирергә берни дә комачау итә алмас. 1320 номерына Top Clip 69 санын язабыз да SMS юллыйбыз. Yazılgan yarılı sinirken yaratularından ben senken Köten seyirde kıyarsın kaş Nurga terip kökne aykalı kaş Kesin Qarama jilerge Bari seni rizaman köterge Hislerimle salaman köylerge Sina Digen hayköylerge Jadlarımda bir günüm sin bәхет şadlığım bit Yaşımın sin günüm dip Yanmışıma yazılgan yarılı sinirken Yaratularımdan bilsen iken Yaşımın sin günüm dip Yazmışıma yazılgan yarılı sinirken Yaratularımdan bilsen iken Светлана Минеева, псевдонимы Ясмин. Тышкы кыяфәтендә көн чыгыш чалымнары булганга, ул үзен шулай атарга булган. Җырчы кызыбыз тумышы буенча Зәй якларыннан. Ясмин яңа ел каникулларын хәйрия эшләре белән тулыландырырга булган. Шуның өчен ул балалар йортына барып, андагы балаларны бүләкләр белән сөендергән. Шулай ук авылга кайтып рәхәтләнеп мунча кергән, тарихи китаплар укыган һәм әлбәттә үзенең кызы белән тимер аякта шуган. Бәхетле булмый кара җыры өчен тавыш бирәбез дуслар. 1320 номеры Top Clip 77 саны. Birde to'xtab turmay gul yoliga toba borar
Рошан яш йөрәгем вакыттан алда шаба. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Ят җирләрдә йөргән чакта дусларга бүләк алам. Якын дусларым бар чакта мин гел бәхетле калам. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Якты матур хисләремне җырларыма да салам. Дуслар булганга сөенеп бәхеттә йөзеп бара. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Жанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Бу атнада җиңгү ләззәтен татыган җырчыбызга да килеп җиттек. Сезнең тавышлар ярдәмендә ул беренче урында. Әсгать абый белән аралашу үзе бер кызык. Сәлам бро, дип башлап җибәрә ул аралашуны. Һәм шуннан соң аны көчкә туктатасың. Әсгатькә ял беренче гыйнвар көнлегенә тәтегән. Чөнки фитнес-клублар ял итми. Илдә барган хәлләрдән депрессиягә бирешмәс өчен халык нәкъ менә шул клубларга юнәлә. Әсгать инде аларны көләч йөз белән каршы алып давалап җибәрә. Шундый хәлләр дуслар. Килче яныма җыры өчен тавыш бирәбез. 1320 номерына топ клип 66 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. Come on, everybody, get your hands in the air with the party at the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Come on, everybody, get your hands in the air with the party at the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Мин сагынам сине, яратамын дим. Күңелкәем шиксез диңгезләргә тиң. Шиткә китә калсаң, хәтеремдә син. Юксынудан сине нишлим икән мин. Җаным тулы бушлык, күңелсез көн. Син булмасаң янда караңгы төн. Төрле уйлар килә минем башыма. Күрәселәр килә йөрәк шашына. Ише сүзем, кара күзем, кирәк кайтшы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм, беләсең бит үзеңдә. Ише сүзем, кара күзем, кирәк кайтшы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм.
almayım. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam barım seni, mehabetim tinimle. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam seni. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam barım seni, mehabetim tinimle. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam Ali oh yeah, oh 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 Ali oh yeah, oh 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 hey oh Canım minem Gitti yürek Senin akirek Her sözünü yüreğimde yutamen Qaytırsın deyip men ümit etamen Kütkende untulup mezgil öterdir Yüreğim hamanda seni küterdir Canım bilesin adaşım karışma Gelip basan idi benim karşıma Öte günler sanıp anıp duram Senin bilen bulurga hayla kuram Göremdir suyu balkı gözlerinde Görkemdir senin her bir sözlerinde Sağınsam uğralam apak dumanga Şakırsan çıkarmın yırak yollarga Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam barım seni mehabetim tinimle Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam seni Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam barım seni mehabetim tinimle Kişi yanıma tundu olayım şanıma Siyam Ali oh yeah oh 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 Ali oh yeah oh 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 hey oh Kil sensiz yüzde yaşı olmayayım men Kil sensiz yüzde yaşı olmayayım men Canım minem Dipte yürek Senin akirek Ni kızganış, bizden tapşırığımız kışkı kanikullar kebek ahırına yakınlaştı. Atla davamında özünüzge uşagan kliplar için tavuş berige unutmağız. Onun iki usulü. Birinci usul 13-20 numarına top klip sözü bilen başlap yaratkan klibinizin kodunu yazıp SMS haber yollaysız. Hem ikinci usul tmtv.online.ru saytına kirip yaratkan şirçiniz için tavuş beresiz. Biz sizin bilen bir atnadan ışıraşırız. Kilesi ışıraşolara kadar dostlar, sağ olunuz.